Майкл Кейтон, Джордж Клуни, Вэл Килмер, кем генә уйнамаган инде иконический Бэтмен роленә. Хәзер инде на плечи Бена Аффлека все это свалилось дигәндәй. Бу ул бүген бездә хәерле итәдә кунакта инде сөйләп җибәрер нәмәкәй булган, ничек эшләгән, ничек эшләр барган инде. Давай текст пройдем, блядь. Так, тут сез тукта без текстны проходим. Тукта сез сүзләреңне башла инде башта. Хорошие люди живут в страхе. Блядь, мне Макелланда речь. Давай вспоминай инде. Текстыңны не помнишь мыны. Так, Daily Planet-ка атака булган сезнең яклардан. Шойрак бугаймы? Или не помню. Син немге дисең әле. Блядь, короче, каждый раз син әйткәндә мин анда ниндидер икенче текст бар, по-моему. Ну, какое-то отрицание, что ли, шулай. Безнең суфлер, кстати. Суфлер. Менә шундый нинди, шундый үзе хәерле иртә сиңа, хәерле сезгә рәхмәт. То есть это было репетиционные кадры. Ну, собственно, алар чыкмаска тиеши бер кайда, берсе күрмәскә тиеши аларның дөресен әйткәндә. Ну, күрдек тиеши эшләгәнегезне. Текстыңны не помнишь инде, я так понимаю. Ну, ладно инде, как сөйләп җибәр әле син все-таки думаешь, Бэтмен синеңчә зур булырга тиеш инде. Минемчә Бэтмен зур булырга тиеш инде. Сөйләп җибәр әле менә үзең ничек менә үзең Бэтменны күрәсең? Как син менә күпме актерлар уйнаган бит, как син үзең аны күрергә җыйнасың? Ну, беләм, что на меня большая ответственность возложена. Мен аны все-таки хотел помрачнее, шундый муенсыз иелеп торган гел шундый, ну, здоровенный, ну, все-таки монда бит инде ул противостоит Джокер-мокерга түгел, әллә инде Суперменга. Генри Кевилл белән и так без как бы не очень-то ладим, шуңа күрә Кевилл язган. Бен бераз минем чашкадан эчкәндә юып куймаган. Шундый хәлләр тоже булган. Ну, мило, что он об этом кое-что написал инде, ну, дөресен әйткәндә, Ну, мне кажется, что-то сез бер-берегезне яратмагансыз дип ишеткән недер. Не алай булды ул? Ну, на самом деле шулай булды, шул бер-беребезне как-то яратып бетмәдек, но мне кажется, меня, что это нам помогло, так как жизненный конфликт помог нам на экране, так сказать, поработать. Вот то, что конфликт, то, что мы бер-беребезне ненавидим бит инде әзрәк тормышта, и это как-то нам помогло и в жизни, то, что мы набуляльмебез, ну, подумаешь, один раз не смыл, сәмінсә бит инде, нәмәкәй булган инде, ну, юк, ну, кызып китә, ул күрсәтмә, ну, на самом деле, меня уважаю, глубоко уважаю, нормальный егет ул, но башта шулай булды инде. Минемчә, сез Бэтменга не подходите. Беләсез. Мин дә шулай дип уйлыйм, миңа вообще беренче тапкыр звонить иткәндә, мин вообще в ахуе калдым. Менә кино, менә Бэтмен против Супермена. Нинди зур, ни бирелә бит инде сезгә, как сказать, честь. Дөресен әйткәндә, зур честь. Вообще, мен малай инде, вообще просто в афиге анда. Очень круто дип инде, Супермен белән йөрисең дип инде, тегесенсә, әти Бэтмен, вообще постоянно йөри бери. Ну, ансы, теге балаларга важно бит инде, герой булырга балалар өчен. Теге бигрәк кенә, очень сильный мотивация. Именно мен хочу процитировать Галь Гадотыгызны. Ул язган, Бен Аффлек бер тапкыр репетициягә килмәде. Караганы трейлерында йоклап ята. Шулай булдымы ул? Нәмәндәй ситуация булды ул? Бен сөйләп җибәрегез, пожалуйста. Ну, дөресен әйткәндә, булдымы? Булды шул. Ну, не знаю, зачем это как бы вывели дигәндәй инде, но шундый хәл булды шул. Ну, объясню, постараюсь так, что органами ул көнне теге репетициялар постоянно 90% вещь бирелдем бит инде Бэтменга теге. Шуңа күрә урманга бардым әйтәм. Урманда әзрәк проветрюсь, мозги проветрить надо, потому что ты грузишь бит инде образом теге Бэтмен дип нагружаешь үзеңне бит инде. И теге әзрәк, чтобы ни булсын разгрузка. Әйтәм, урманга барып йөреп кайтайм әле әйтәм, урманда. И не бит инде, шунда йөреп кайтып теге шул хәтлем арыганмын, что кирдем дә ятканмын да, и 2 көн йоклап алганмын. То есть сез бит аңлыйсыз, Бэтмен андый безответственный булырга тиеш түгел. Ансын аңлыйм, и нужно с большой ответственностью относиться к такой роли. Шуңа күрә мин бөтен студияга, бөтен командага мындай бүләкләр эшләдем, дөресен әйткәндә, извинился, последний раз булды бу хәл. Мен хочу переключиться сезнең хатыныгызга. Сез, надеюсь, не обижаетесь инде? Юк инде.
Менә хатыныгыз ничек смотрит на такую постоянную менә работу дейме? Ну, как хатын смотрит инде? Ну, хатын тоже актриса кеше бит инде. Дженнифер Гелмен поддерживает та бит инде. Ну, гел поддерживает, ул очень понимающая, беләбез инде. Шуңа күрә ул тоже как бы не фанатка и отличный әни бит инде. Но мин просто тоже требует внимания бит инде. Хочет бит инде, чтобы как бы мин теге әти кеше буларак, ну, өйдә булырга тиешмен бит инде все-таки. Шуңа күрә как бы азрак конфликтлар булып алды. Шунда кайсы себерле бирисең ди бит инде төннәр буе кайсы жакны, ну, теге репетиция бит инде, теге Генрига синең белән беректеңме ди бит инде, теге не без бит инде этюдлар постоянно думаем. Шуңа күрә шундыйрак небольшой конфликтлар була шул, к сожалению, и берәйбер дә эшләп булмый инде аның белән. Ну, поэтому ул сезнең турында тоже Бэтмен дип, хреновый Бэтмен диде буга инде тоже. Шуның турында нема дияләсез? Bilmem, дөресен әйткәндә, бөтен дөнья ополчилась на меня, когда узнали, что я Бэтмен. Шуңа күрә как-то это научился, ну, пережил инде это, принял, и хатын әйткән, ну, как-то хатын уже как-то, блин, похуй булды да куйды инде бер мәлне уже. Думаю, әйтәм, хатын да похуй. Ну, хатынга похуй булырга тиеш түгелдер инде. Хатыныгыз ишетсә, анан как говорится, менә нәрсә уйлыйсыз? Хатын нәмәкәй устроит сезгә шундый сүзләрне ишеткәч? Ой, балар инде, монса, не былай әйттең, сен мине унижаешь, тегесе монса дип баш катырыр инде. Сез мен вообще белмим, не монда мен сезгә что-то лишний сөйләй башлаганмын ахырсы инде. Ну ладно, инде, в любом случае, шундый хәлләр, ну, семейный конфликтлар була инде ул дөресен әйткәндә, никуда от этого не деться, шуңа күрә бывают скандальчики, бывают нелер, бывает тегесе, бывает монса инде. Ну ладно, инде, главное то, что без отличный фильм работаем инде, отличный фильм выпускаем. Сез менә Бэтмен түгелсез. Мен аны ишеттем инде уже, рәхмәт, икенче тапкыр кабатлап әйтүегез меня как-то не очень даже не итә. Минем менә единственный менә дустым бар инде, шул мине нык поддерживает. Очень поддерживает, постоянно шуның белән чәй эчеп аз. Сез аның белән соревнуетесезме? Юк, брук, юк инде, бәтәш. Ул минем бит бәлек чактан бирле бергә йөрибез бит инде. Как бы прозвищалар, дебил, даун, дебил. Ну, шулай дип йөртәбез инде бер-беребезне. Единственное, последний вакытта теге әзрәк ревновать итәдер инде, теге Генри белән бит инде эшлим постоянно, теге Супермен, теге минем не түгел бит инде, теге супер пароли бит инде, пароли. Шуңа күрә теге, как бы мин нәмә кешәдәләр, мен әйтәм, теге. Кстати, кофе тәмле. Кофе, шул бит теге как раз мин теге сезгә дә бүләк иткән ул кофены, теге бөтен студияга бергән кофе. Нифига себе, рәхмәт сиңа рәхмәт, сезгә рәхмәт. Кстати, бабайның бит бүген туган көне. Үйнәсең сыбырым. Бабайның туган көне. Шуны мин как бы сразу әйтмәдем инде, что-то баштан чыкты, шуннан искә төште, китте. Бәтәш, не аны сразу әйтергә. Туган көн белән иде бабай. Аны как-то даже не, менә сезгә искренний тазалык телим мин сезгә, искренний тазалык. Рәхмәт. Рәхмәт. Ну, сезгә уңышлар инде кино белән, Бэтмен чыгуы белән уңышлар. Зур рәхмәт килгәнегез өчен, хәерле, зур рәхмәт сезгә. Сезне туган көнегез белән тагын бер тапкыр. Бэтмен против Супермен скоро чыга, сезнең алдыгызда булды Бен Аффлек. Хәерле иртә, сез карадыгыз, хәерле иртә. Бабайны сауна көтә бүген. Ой, силәтә бит ай. Халым ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri sağındıra başladı.